Devam etamiz. 1963 yılның 6 мартында безнең өчен бик кадерле булган кешебез Кәримов Фәрит Закир улы якты дөньяга аваз салган. Бүген 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылаган чакта аңа җылы теләкләрне без, кайнатасы Равил Алиевич, килен Алсу, уллары Раил һәм Риналь, балдызы Илмира, тормыш иптәш Рамиз, уллары Радик, киленнәре Наташа котлап, җылы теләкләребезне җиткерәбез. Павловка, Масеевка, Казан, Балакова шәһәреннән килгән барча теләкләрне дә мин чәчми-түкми укып китергә ашыгам. 60 ел элек әтисе Закир Шакирович, әнисе Нурҗихан Абубекеровнаның 4нче балалары булып, якын кешебез якты дөньяга аваз салган. Павловка районы Евлеек авылында мәктәпне тәмамлап, 1980 елда армия сафларына алына. 2 ел буена Львов шәһәрендә намуслы килеш хәрби хезмәтен үти. Янәдән туган якларына әйләнеп кайткан яшь егет Павловка эшчеләр поселогында авыл хуҗалыгы химия оешмасына шофер буларак эшкә урнаша. Озак еллар бер урында Урал машинасында ерак Грузия, Казакстан, Украина илләренә командировкаларда йөри. 1994 елдан алып Газпром оешмасында автобус йөртүче булып эшкә урнаша һәм бүгенге көнгә кадәр шунда хезмәт итә. Намуслы эше өчен хезмәт ветераны исемен йөртә. 1983 елда үз юлында күрше авыл кызы Иркә Равиловнаны очратып, матур гаиләсен кора. Матур гаиләдә нәсел дәвамчылары булып уллары Альберт туа. Бүгенге көндә инде ул да үз гаиләсе белән Тольяттида яши. Әти-әнисен бәхетле итеп, аларга татлы оныклары Артур һәм Софияны бүләк иттеләр. Безгә килгәндә, кадерлебез бик олы җанлы, киң күңелле кардәш. Һәр вакыт хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Аңа безне онытмыйча, гелдә хөрмәт итеп яшәгәне өчен рәхмәт укыйбыз. Аллаһ Тәгалә дә аны безне улылагандай улыласын иде. Хөрмәтле туганыбыз, сине шушы иң зур, шатлыклы бәйрәмең белән, җан тибрәлешең яктылыкка омтылып, дөньяга килгән көнең белән котлыйбыз. 60 яшь, ул нибары 60 кыш, 60 җәй һәм 60 яз гына. Йөзләреңдән нур уйнап торганда, синең өчен ул гомереңнең җәе генә. Әле аның көзе дә, кышы да, кабат әбиләр чуагы да булыр. Сиңа бездән бер генә теләк, саулык. Әтән сихәтлеге ул озын гомер, шатлык, бәхет һәм күңелеңдәге илаһи нур тамчысы. Киләчәктә балаларың һәм оныкларыңнан игелек, шәфкать күреп, тормышка сөенеп яшәргә язсын. 60 елда үтеп киткән, сез дөньяга килгәннән бирле. Тормыш һаман хезмәт таләп итә, тормыш һаман матур һәм серле. Үрнәк итеп сөйли һәркем сезне, суынмасын йөрәк җылыгыз. Язлар белән бергә килеп җиткән куанычлы туган көнегез. Безнең теләк сезгә 100 яшәгез. Өзелмәсен җирдә сыегыз. Аккан сулар кебек еллар үтә, һич туктатып булмый вакытны. Һәр ел сайын туган көннәр уза, якынайтып безнең картлыкны. 60 яшьлек гомермени, яшә иде тагын 60-ны. Хөрмәтле Фәрит Закирович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кайтам, бик күп еллар аша, бәхетемә куанып туймыйм. Узган яшьлек кайта, язгы сулар таша, айлы кичтә мин гармун уйныйм. Кайтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагына. Су буенда үсә юкәләр, мин кайтмасам кемнәр үпкәләр. Кайтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагына. Су буенда үсә юкәләр, мин кайтмасам кемнәр үпкәләр.
жырлы яш кызлар. Кайтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагынар. Су буенда үсә юкәләр, мин кайтмасам кемнәр үпкәләр. Кайтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагынар. Су буенда үсә юкәләр, мин кайтмасам кемнәр үпкәләр. Буенда шаулый кайыннар чайкалып, батырып бик моңлы уйларга. Әй батыр яшьлегем, үзеңә кайталып, кызларга гармунда уйнарга. Кайтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагынар. Су буенда үсә юкәләр, мин кайтмасам кемнәр үпкәләр. Кайтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагынар. Су буенда үсә юкәләр, мин кайтмасам кемнәр үпкәләр. Кайтам, кайтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагынар. Су буенда үсә юкәләр, мин кайтмасам кемнәр үпкәләр. Кайтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагынар. Су буенда үсә юкәләр, мин кайтмасам кемнәр